Эфирда хабарлар программасы сенмісіз студияда Адилия Барханова. Бүгінгі шығарылышының мұхим темалары турында қысқаша. Раз, два, три, пуск! Технода хаваны шистартушы жайланма қолланылышқа тапшырылды. Қошқата өйтегінде Петров бейремі күрледі. Әрбір сөзіне түрлі матурлық бере. Юғары шіпкеде яшауші Рафина Мұстафинаның ишік алды гүл шешекке көмілген. 12 июльді зейлілер гүрліп Петров бейремін өткерділер. Бұйыл ол орынын да күнін де өзгертмеші район көлемінде шушылай зорлап 24-ші тапқыр ұйыштырылды. Бейрем қонақларын кірешіндерінің ұңғанлығын, қонақшылығын шағылдырушы молтабынлар, иркін ихаталар жер бейу шоян сүзлер білен қаршы алдылар. Петров бейремінен біздің репортаж. Қошқата өйтегінде ұзушы Петров бейремі 20 елдан артық инді зейлелеріне өзіне жиям. Башқала қонақларын ипитоз білен қаршы алалар, изгі шешме суы білен сейлилар. Петров бейреміне, Петров аланына, біздің изгі шешме суларынан. Бейрем шарасы нәсіл тамырлары деп исемленген театралләштірілген тамаша білен башланды. Петров урып жиі алдынан рәхәтләніп бір yol итеп алу бәйрәміде. Район башлығы да өзінің шығышында шуны сызықлый. Басуларда мол иген үлгіріп келе. Районыбыз хезмәтчәннәренең 40 000 гектар жерден бүртүклеләр уңышын жиып аласылары бар. Петров сізді тағы да зорлық ішлерге, изгі ғамәлләргә рухландырсын. Келешекте де хезмәт кішісін зорлап, тырыш хезмәтіміздің нәтижесін көріп, бірге-бірге ярдәмләшіп яшик. Илләребез тыныч, күгебез аяз, табыннар мол булсын. Петров мүбәрәк булсын, бәйрәм белән дуслар. Петровда озын-узак гомер итүчеләр, күп ел бергә яшәүчеләр, яңа кавышучылар, яңа туган балалары булган гаиләләр хөрмәтләнде. Бүләкләү тантанасында көрәш буенча дөнья беренчелеге җиңүчесе Җәмил Ибраһимовка район башлыгының мактау грамотасы, аның остазы Айрат Минхаҗевка Татарстан рәисе рәхмәте тапшырылды. Татарстан Республикасы рәисенең рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Минхаҗев Айрат Рәшит улы, Зәй муниципаль районының Зәй спорт мәктәбе муниципаль бюджет учреждениесе тренера. Төп сәхнәдә җыр биюләр, бәйрәм котлаулары яңгыраса, икенче урында Петров шибәре бәйгесе гөрләде. Таләпчән жюри Кабанбастрык авылы кызы Олеся Дмитриеваны җиңүче итеп билгеләде. Бәйрәм программасы гадәттәгечә бай эчтәлекле, монда теләгән һәркем үзенең дидә булса бәйгедә сынап карый ала. Петров кунаклары халык уеннарында, спорт ярышларында актив катнаштылар. Аланның бер мәйданында татарча көрәш тәгәрләде. Бигрәк тә Акдәдәй, Моңлы Тавыш, Петров себеркесе бәйгеләрен халык үз итте. Һәрберсенең себеркесен карыйбыз һәм кайсы җиргә файдалы икәннәрен алар аңлатырга тиешләр. Боксер осталары ясаган фигуралар зәйгә истәлеккә калды. Татар эстрадасы артистлары үзләренең матур җырлары белән тамашачыны сөендерде. 2023 елның Петров бәйрәме традицион учак тирәсендә дәвам итте. Адилия Барханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зей ире җитештерү предприятиеләре булган шәһәр, шуңа да биредә җитештерү калдыкларының табигатькә зыян салмавы игътибарда булырга тиеш. Технозаводы һавага чыгучы газларны чистарту линияләре белән тәэмин итә. Шушы көннәрдә анда тагын бер җайланма урнаштырылды. Раз, два, три, пуск! Технозаводында һаваны чистартучы тагын бер җайланманы эшләтеп җибәрделәр. Әлеге мөһим вакыйга уңаеннан заводка мәртәбәле кунаклар да килде. Халыкның сәламәтлегенә зыян китермәс өчен мондый җиһаз предприятие ачылган вакытта ук урнаштырылган. Система полимерлашу камерасыннан чыгучы тузан һәм пычратучы матдәләр кисәкчекләре белән газны җыеп алып яндыру камерасына җибәрә. Анда бу матдәләр 850 градус температурада яналар. Шуннан соң чистартылган газ төтен турбасы аша чыгарыла. Анда кеше өчен зыянлы фенол да, формальдегид та калмый. Первый комплекс мы запустили в 2021 году.
поняв и проверив его эффективность на уровне 97-98% очистки, мы приняли решение запускать вторую очередь. Birinchi liniyadagi joylanma atmosferaga shiğuşu qolduklarını çistartu netijaliligen 98%qa kadar orttırır deb ishondira. Предприятие экологик qo'rqinchsizlikni orttırу üstünde ishni davom ettirishga planlashtiradi. Узган елында birinchi liniyani qo'ygandan so'ng da shahardagi bu ishlar bo'yicha o'zgardi, kishi sezdi sira. Zavod o'zi laboratoriya negizida qaradi, samdeli pasportida yozilgancha 97-98% запахlar ishlar utilizatsiya etadi. Rospotrebnadzor bilgiчләре инде заводтан атмосферага чыгарылучы һаваны үлчәп караганнар. Монда зыянлы мәддәләрнең бөтенләй булмавы ачыкланган. Бу исә сулар һавабызның да саф булуы турында сөйли. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. 15 июль якташ язучы Субух Рафиковның туган көне. Яшьли фани дөньяга күчкән олуг шәхеснең тууына 110 ел тулды. Аның исемен йөрткән үзәк китапхана хезмәткәрләре быел да туган көнендә каберенә килделәр. Бу гамәл инде матур традициягә әйләнде. 15 июль якташ язучы Субух Рафиковның туган көне, ул 14 ел Зейдә яшәде. Иҗаты да безнең шәһәр белән бәйле. Гадәт буенча язучы каберенә барып, аны искә алу чарасы үткәрелде. Анда Субух Рафиков исемендәге үзәк китапхана хезмәткәрләре имам Мөхтәсиб Фатих хәзрәт Нуруллин килде. Biz Субух абыйны онытмыйбыз. Аның иң яхшы әсәрләре безнең Зей төбәгендә туган. Ул 14 ел гомерен безнең Зей җирендә үткәргән. Фатих хәзрәт Нуруллин Коръән сүрәләре укып, язучы рухына дуга кылды. Яшәү рәвешендә иҗаты да үрнәк алырлык булган шул Субух Рафиковның. Үзәк китапхана хезмәткәрләре тарафыннан даими тәртиптә тотылучы каберлеккә чәчәкләр салынды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зур юлларда гына түгел, урамнарда да бик игътибарлы булырга чакыра ЮХИДИ хезмәткәрләре. Игътибарсызлык аркасында Зей урамында килеп чыккан юл транспорт һәлакәте хакында тулырак киләсе видео язмада. 12 июль көнне 14 сәгать 20 минутта Зейнең Никифоров урамының бер йорт ишек алдында Киесит машинасын йөртүче балик булмаган баланы бәрдерә. 8 яшьлек бала тик торган автомобиль булу аркасында икенче яктан хәрәкәт итүче машинаны күрми һәм юлга йөгереп чыга. Нәтиҗәдә ул тән җәрәхәтләре белән Яршаулы дәваханәсенә озатыла. Бу көннәрдә Түбән Кама районы Түбән Чаллы авылында туганнар җыены 7 буын дип аталган бәйрәм узды. Шушы буын вәкилләре очрашып туганлык җипләрен тагын да ныгытты. Киләсе сюжет әлеге җыеннан әзерләнде. Түбән Кама районы Түбән Чаллы авылының Сабантуй мәйданы гөрләп торды бу көнне. Туганнар җыены 7 буын очрашуы дип аталган бәйрәм шушы авылда гомер иткән Зейнулла бабайның дәвамчыларын берләштерде. Нәкъ шушы җирлектә аларның нәсел җибе башланады. Туганнар белән очрашу идеясын Рәйхан Гайнуллин тәкъдим итә. 7 буынга хатлы туганнарны җыюны Зайнатын авай белән моны инде бер генә ел уйланган әйбер түгел инде бу узган ел шулай Сабантуйда утырдык та менә нәкъ шунда утырып сөйләштек әйме. Әйдә киләсе елга Алла Таала гомер берип сәламәтлек берсә эшлегә алып узган ел сөйләшенгән эш бу. Кыш чыктык менә бер ел сизелмичә дә үтеп китте. Быел инде менә тагы очраштык. Без инде без әйтәбез икәү хәзер бу безнең нәзер була. Аллаһ Таала алдында мен әйтәм нәзер әйтсәң әзер тор дигәннәр. Шуның өчен безгә телебезме теләйбезме үткәрергә туры килә дип шулай башлап җибәрдек инде. Шунысы игътибарга лаек, һәр буын вәкиле үзен таныту өчен төрле төстәге киемнәрдән килгән. Әлеге нәсел дәвамчылары Татарстан районнарында гына түгел, Россия төбәкләрендә дә таралып гомер итә. Без инде монда Зей районыннан үзебез менә Аксардан, Бигештән, Карманнан тумышыбыз белән без шушы балалар барыбыз да бүгенге җыенда барыбыз да бар. Инде монда безнең менә барлык туганнар арасында төрле районнардан килгәннәр. Бик куанычлы бу безнең өчен, чөнки арабызда зур уңышларга ирешкән кешеләребез дә бар. Нәселебез бик зур, чөнки бер Зайнулла нәселенә дә Зайнулла нәселеннән чыккан кешеләр генә дә 6-7 шәр бала һәрбер нәселдә, шуңа күрә безнең бик киң төрле төбәкләрдә торалар. Туганнар җыенына чакырулы иң өлкән кеше Әбүбәкер бабайга 95 яшь. Буыннар чылбырын барлау нияте белән ул Яңа Шишмә районыннан ук килгән. Бу сезнең яктагы агай-энеләр һәммәсе дә үзе бетте. Мин бәйләнә балалары кунак калды. Балаларның балаларын мин аларны белмим. Сәхнәдә җыр биюләр, нәфис сүз осталары ямьле чыгышларын бүләк итсә, мәйданның икенче башында бай күргәзмәләр эшләде.
Күргәзмә бездә менә эч буын кул эшләребез бар. Шулай ук Шәмсинур әбиебезнең 4 улы бик балта осталары булган. Шулай итеп без аларның суккан сөлгеләрен, чиккән сөлгеләрен, кашагаларын алып килдек. Һәм бүгенге көндә дә үзебез сугу устаноклары белән аларның эшләрен дәвам итәбез. Һәр нәсел дәвамчысы вәкилләре кул эшләре әби бабаларыннан мирас булып калган көндәлек кирәк-яракларын алып килгән. Нәселләрендәге танылган шәхесләр турында стендлар, шәҗәрә агачлары төзегәннәр. Безнең монда менә әйтелгәнчә Мөхлис бабайның 3 баласының өчесенең дә балалары килде. Мөхлис бабайның оныклары була инде. Оныклары килде, оныклары тагы балаларын алып килделәр. Безнең оныклар монда. Шулай ук биредә кайсы гаиләнең нинди милли ризыкны яратып әзерләгәнен дә күрергә мөмкин иде. Шуннан да Зәйнулла бабай нәселе өчен тарихка кереп калырдай күркәм бәйрәм булды. Алга таба да туганнар җыены һәммәсен җыяр, очраштырыр дигән өмет белән таралышты алар. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Шәшәк яратмаган хатын-кыз сиректер. Йорт эчендә генә түгел, бигрәк тә ише балларын, йорт тирәләрен гөл чәчәкләргә күмүчеләр күп зәйдә. Авыл җирлекләрендә яшәүчеләр исә бу эшне аеруча яратып башкара. Югары Шипкә авылыннан Рәфинә Мостафинаның матурлык дөньясын без дә күреп кайттык. Югары Шипкә авылында яшәүче Рәфинә Мостафинаның йорт каршыннан ук аллы гөлле чәчәкләр каршы ала. Үзе ясаган композицияләр аеруча игътибарны җәлеп итә. Ишек алдында исә җәй әйләнәсе шау чәчәктә утырган петуния, яраннар, сальвияләре үсә. Кыш көне авыралар белән эшләү, җәй көне менә яктыда, кояшта бик тиз үрчиләр. Менә бит карагыз әле. Һәрбер сүзенә төрле матурлык бирә. Рәфинә Мостафина яран гөлләрне аеруча яратып үстерә. Без гадәттә яранның кызыл төс булуына гына ияләнсәк, биредә аның берничә төрен күрергә мөмкин. Алар турында хуҗабикә озаклап сөйли ала. Былтыр көздән 30 сорт бар яранның, 30 сорт. Байтагын югалттым да инде, бөтенсен дә утыртып та бетереп булмады, кайчакта инде алар үлеп тә китәләр. 30 төрле сортын җыйган идем яранның. Мостафиннар йортында гранат агачы да бар. Һәр көз саен ул үзенең җимешләре белән куандыра. Менә 5 ел буена ул шушлай үсте. 5 ел буена. Инде менә 2 ел хәзер ул граната бирә. Аның гранатасы зур булмый инде. Тауык йомыркасы хәтлегенә бирә дә ул, аннан ары үсми. Тырыш хуҗабикәнең ишек алдында гөл чәчәкләр ямьләндерсә, йортында һәрвакыт тәмле булып пешкән ризык сөендерә. Чәкчәк, урама, гүбәдия кебек милли ашларны ул аеруча яратып пешерә. Без дә остабикәнең чәкчәк баллау вакытына туры килдек. Пешкән чәкчәгемне баллыйм. Чәгенәктән пешердем, менә хәзер баллап, әзерләп куям. Йорт эчендә һәр бүлмә саен алмаз мозаикасы белән чигелгән картиналар. Бакча мәшәкатьләреннән бушаган арада бу эшне дә яратып башкара Рәфинә апа. Әле булар гына түгел, ул хатын-кызлар өчен түбәтәйләр тегү белән дә шөгыльләнә. Энҗе мәрҗәнле, милли бизәкле, төрле төстәге баш киемнәренә хәзерге көндә ихтыяҗ барлыгын яшерми уста. Бер түбәтәй тегәргә 2 сәгать вакыт җитә миңа. Менә бер калфакны тегәр өчен 2 сәгать ярым вакыт җитә. Менә шундый бар яктан уңган алтын куллы кешеләр яши безнең җирлектә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.